Туган төбәге аның һәрчак йөрәк түрендә. Авылдан чыгып шәһәргә китсәм дә, авыл минем күңелемнән китмәде ди ул. Сүзебез якташыбыз публицист, журналист, шагыйрә Фирдәүсә Бикмәтова турында. Зәйнең Сөббухрафикова исемендәге үзәк китапханәдә аның белән очрашу узды. Минем гомерем журналистикага бәйле булса да, шигырьләр туып торды. Проза язсам да дип әйтергә телим инде. Шигырьләргә җитди карамыйча мин аларны кайда кыягазга язган. Менә шуннан соң мин шигырьләремне 6 соңгы елны элекләрендә туплап, 6 соңгы елны күңелемә килгән бар шигырьләрне язып барып, менә шундый 2 китабым чыкты инде. Районыбызның Карман авылы кызы Фирдәүсә Бикмәтова соңгы 6 елда 2 шигырьләр җыентыгын нәшер итәргә өлгергән. Күбрәк туган төбәге, туганлык кадере, мәхәббәт темасына иҗат итә. Яшел бәйләм бөтен тирә-ягым, җилдә исеп куя иләс-миләс. Әниемнең шәлен ябым иңгә, һавадан су, таңда бераз җиләс. Моңсу гына карап тора йортлар, тупылларда әллә шаулап арган, капкаларда төсләр уңган икән, лахайган авыл, тынып калган. Фирдәүсә Бикмәтова педагогия институтын тәмамлый, Чаллы телевидениесе журналисты булып эшли, соңрак «Другая сторона» газетасында хезмәт куя. Публицистика өлкәсе белән якынаюы шул чорларда барлыкка килә. Иҗат итүдән кала бик матур итеп җырлый да. Дөнья матур, яшәемле, сез янымда булганда. Әдәби кичәдә балалар шагыйрәнең иҗат җимешләрен сәнгатьле итеп сөйләделәр. Флора Гениятова, Әмир Сөләйманов матур җырларын бүләк иттеләр. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.